Благовещен районында урман кыркылышларының 5-нче республика чемпионаты өтті. Урман сәнәгате хезмәткәрләренең һөнәри оҫталыгын, абруйын күтәрү, ошо өлкәгә кызыкканы уяту максатында оештырылган сарала 8 команда көс сынашты. Улар төрле номинацияларда һынау тотты. Азат Галиуллин дәвам итә. Агас кыркы үзе бер сәнгать, уны кайда йыгыласагын һөнәрмән үзе билдәләй. Бында геометрия тәвәллеге талап ителә. Сак кына яңлыштың икәне, агастың үзенә табан авылы ихтимал. Ир-егет катнашучылар арасында бердән-бер гүзәл зат вәкиле лә бар. Республика кимәлендә уздырылган чемпионат тарихында Линара Мөхәммәтьянова тәүге катын-кыз урманчы. Башкорт дәүләт аграр университеты студенты алган белемен гамәлдә һынап карау максатында килгән. Аграрный 3-нче курсны тамамладым и безнең производственная практика башланды. Анда минем руководителем бар, анардан мен ишеттем бу конкурс турысында. Мировой уровеньдә хатын-кызлар участвуют, а бездә юк, Россиядә тоже юк. Мин үзем беренче итеп күрәсем килә иде. И үземнең көчләремне карарга ничек килеп чыгар. Агасы билдәләнгән урынга умаһала уны кыркау тәртибен Линара уңышлы үтәне. Урман кыркылышлар арасында оештырылган бәйге быел 5-нче тапкыр оештырылды. Без кеше арасында йөреп үләнмәгән, урманда йөрибез. Шуңа. Монда кеше күп барай. Өченчесенә катнашам, кызыклы. Үзе бөтен кешеләрне күреп китәргә. Сигешләгәннәрен үзеңне күрсәтергә. Һөнәрмәннәр өчен сара тәҗрибә байдан сыгыла булып тора. Күп елдар урман әзерләү хужалыгында эшләүче Марат Сафонов мәсәләне чемпионат булдырылгандан алып катнаша. Яшьтәдән бер дә калышмай. Былтыр ул көмеш медалга лаек булса, бүген ул алтын артыннан чемпионатка махсус килгән. Без агасыгы бедер өйрәнгән бел, монда төрле операциялар кирәк эшләргә. Шуң ел һайын тегене яшьләр дә күмәк көсәя. Шуңа тегеләргә кирәк саккына не тәвәдинте, тырышабыз, тоже урынты бирмәскә. Агас әзерләү өлкәһендә нинди генә куәтле технологиялар кулланылмаһаны кеше көсе барыбер беренче планда кала. Шугала урман йыгысы һөнәренең барлыкка килүе тарихта кала баруына карамастан көнүҙәклеген югалтмаган. Каридел районында быел март айында үткән урманчылар форумында сәнәгатьтә эшләүче хезмәткәрләргә, предприятиеларга ярдәм күрһәтү һорауы күтәрелгәйне. Проектлы инициатива буенча республиканың хөкүмәт тарафынан эшләнгән инициатива буенча харвестердар, форвардардар алынды бит инде. Һәм шулай ук Кариделдә үткән урманчылар форумы һөдемтәһендә республика итәкчелеге буйрыгы буенча урман сәнәгатендә эшләгән оешмаларга субсидирование, уларның оборудование, техникалар бит уларга субсидия бүлү буенча эш алып бараласак. Мәсәлән, быелга 40 миллион һум акча бүленгән һәм уларга ел адагына тиклем ошо ярдәм күрһәтеләсәк. Урман йыгышлар чемпионатында катнашучылар шулай ук бысҡыныла вакытка һүтеп йыйыу оҫталығын һынап ҡараны. Бөгөнгө сара рекорды 19 секундты тәшкил итте. Инде урман кыркылышлар чемпионатында тәүге урындарҙы яулаусылары бер команда булып тупланасаҡ. Артабан улары август башында Архангель өлкәһендә үтәсәк, федераль чемпионатта республика намыҫын яҡлаясаҡ. Азат Галиуллин, Дан Хәмитов һәм Флорид Низамеддинов. Яңлыҡтар, Благовещен районы.